Гөлшәшәк Галиева. Гәззәбану. Ниһаят, миш башындагы сихри шүлмәктән аерылып, йөзләре алсуланып, дәртләре ташып торган ир-егетләр табынга кушылгач, китте уен-көлке, берсеннән-берсе шаянрак төртмә сүзләр. Тик Маһирә генә ачылып, бу шаяруларга кушылып китә алмады. Араларында Саҗидәдән дә бәхетлерәк кеше булмагандыр мөгаен. Аның таң алдыннан күргән төшеннән һәм аны юраудан туган шатлыгы күзләрендә, йөзендә балкый иде. Юк кына сүздән дә шундый матур итеп көлә. Һәр хәрәкәте, юк-юктан Нурисламын йотардай булып карап, каш сирпеп алулары. Сөйләменә шаян сүзләр кыстырып җибәрүләре хәтта ирен дә хәйран калдырды. Ахры түземлеге төкәнгән ир: "Дускай, күрәсеңме, сизәсеңме Саҗидәнең куанычын? Синең кайтуыңны барыбыздан да бигрәк ул өзелеп көткән ахры. Көнләшмим дисәң дә көнләшерсең, валлаһи", дип Нургалинең җилкәсеннән какты. Саҗидәсенең дә сер бирергә исәбе юк. Күрше хакы, Алла хакы диләр. Ничек куанмыйсың, Ул югында җырсыз-моңсыз калып, сөрсе бетә язганыйк бит. Аның кайтып күзгә күренүеннән үк шушы йортка гына түгел, хәтта бөтен урамыбызга ям керде. Үзеңдә җомга намазында Фарук хәзрәттә Нургалидән күзен ала алмады. Әле намаздан соң да Зариф абзый белән икесен алып та калды дип әйттең бит. Ул арада Зөлкамал нигәдер борчылып: "Ай Алла, атасы дим, карап торган күршебез, нарасыйларыбызның кендек әбиләрен ашка дәшәргә ник беребезнең башына килсен? Без монда шаугыр, ул бер ялгызы бит. Улым Хафиз, барыгыз тәскирә белән бергәләп йөгереп кенә чакырып чыгыгыз әле әбиегезне", диде. "Юк, әнкәй, бала-чаганы гына җибәрү яхшы булмас. Хәзер үзем керәм", дип Гәззәбану кузгалуга, Нургали: "Әйдә бергә керәбез", дип хатынына серле елмайды да, икәү сабыйларча җитәкләшеп, очардай булып чыгып киттеләр. Түрдә утырган Маһирә ихтыярсыздан тәрәзәгә борылды. Маһирәнең һәр хәрәкәтен күз уңыннан ычкындырмаган Саҗидә, аларда эшең булмасын әле дигәндәй, аны тиз генә үзенә каратып, күрше Гыйззелбанатның кем булуы, ниләр эшләве турында бәйнә-бәйнә сөйләргә тотынды. Нургали белән Гәззәбану кайтып күп тә үтмәде, бөтен рәвешен китереп, баш түбәсенә түгәрәк поднос белән күчтәнәчен куеп, керт-керт басып, көләч йөзе белән бөтен өй эшен балкытып, киндек әбисе дигәннәре килеп тә керде. "Бәйрәмнәр котлы булсын, шушы матур табыныгызга мине дә чакырып куандырганыгыз өчен Аллаһының рәхмәтләре яусын. Мәле күрше, минем күчтәнәчемне дә алып куйчы. Нургалиебез кайтышка дип пешердем. Ул ярата торган катлы паштет бу", дип аны Зөлкамалга сузды. Һәм җәһәт кенә паштет өстендәге шигүле ак тастымалын читкә алып куйды. Паштетның гаҗәеп матур өске бизәлешен күреп, барысы да ах итте. Суклануын яшерә алмаган Маһирә дә Саҗидәгә карап әкрен генә: "Субханалла, бу паштетны ничек кул барып өлешләргә кискәләргә кирәк? Татарның чәй ашы дип үзбәкләргә күрсәтерим мин аны, шаккатсыннар иде", диде. Ул арада Гыйззелбанат: "Әйдәгез йортка бер дога" диюгә бары да кулларын күтәреп, гадәттәгечә дога кылдылар. Дога артыннан Зөлкамал бисмилласын әйтеп пилмән бүләргә кереште. "Гәззәбану кызым, син табынга биреп торырсың, яме", дип әйтүе булды. Саҗидә чәчрәп чыкмасынмы? "Юк, ул бу арада булай да бик күп чапты. Бүген нишәмә еллар буе тилмереп көтеп алган ире янында кунак кына булып утырсын әле. Кияү пилмәнендә үзем таратам, башка эшләреңә дә үзем булышам, яме Зөлкамал апай", дип мөлдерәмә тулы беренче тәлинкәне: "Менә күрше, монысын әниең сиңа бирергә кушты", дип Нургали алдына китереп куйды. "Рәхмәт, әни. Шулай да бу йортта беренче тәлинкә һәр чак әти алдына куела торган ие. Бүген дә шулай булсын әле", диде дә пилмәнне атасы алдына куярга теләде Нургали. "Илтифатыңа рәхмәт, улым. Әйдәле, бүген анаң әйткәнчә булсын. Коръән дә ана хакын олырак күрә бит. Оҗмахны да аналарның аяк астында дип тикмәгә генә язмаганнардыр, улым". Саҗидә үзенә тапшырган эшне тәмле теле, ачык чырае, күз иярмәс җитезлеге белән башкарып та куйды. Аның ярдәменнән бик тә канәгать калган Зөлкамал: "Эй, рәхмәт төшкере, баскан җирендә биеп торган яшь кызлардан бер дә ким түгел икәнсең әле син күрше.
Пилмәнне салып өлгертер хәл юк үзеңә. Шул арада һәр кемгә хас шаян сүзен каян табып өлгерә дигән дип соклануын белдерде. Аңа бик теләп Гизелбанат та кушылды. Бүген сиңа күзебез тимәсә генә ярар, Саҗидә. Эштән генә яман күзләрдән үзе сакласын дип утырам. Монда юк дип белми идем әле мин сине. Нәрсә эшләсәң, ни сөйләсәң, бар да килешеп тора тагы үзеңә. Аллага шөкер, яныңда яраткан ирең, нинди матур булып кызың үсеп килә. Гомерең буе шулай шат, бәхетле яшәсәң ие. Бу мактау сүзләренә тагы да үсенеп киткән Саҗидә: "Җәмәгать, кайсыгызның тәлинкәсендә эченә он салып ясаган бәхет пилмәне эләккән булырга тиеш. Ашыкмыйча әйбәтләп шәйнәп ашагыз. Бер шартыбыз бар. Әгәр ул парлы кешегә чыкса, башта безгә күрсәтеп, аннан үзенең пары белән бүлешеп ашасын", диде. Әйтик, ул Нургалигә чыкты ди. "Я, шәнти бармак башы кадәр генә пилмәнне ничек итеп эшкә бүлмәк кирәк", дип Нурислам уенын чынын бергә кушып шаяртып куйды. "Язмышын ничек эшкә бүлгән, бәхетен дә шулай эшкә бүлер", диде Саҗидә көлә-көлә. Бигрәк вак итеп бөккәнсез шикләвек диярсең. Унысын бер юлы кабып йотарлык кына булган бу. Бәхетемне табам дип, ничек итеп берәмләп кенә ашарга кирәк моны? Ну, кызлар", диде Нургали. Аның бөтен кызыгы да шунда инде. Вак та вак дисез, кияү пилмәне булганга вагалар. Өмә ясап бөктек без аларны. Ул вакытта башкалар ни уйлагандыр белмим, әмма мин Нургали өчен кияү пилмәненең монысы соңгысы гына булса, сине товар алырга чит илләргә дә күп йөри диләр. Тагы шунда берәрсенә гыйшкы төшеп, кабат бездән кияү пилмәне ясата күрмәсәе дия бөктем мин аларны, Нургали дускай. Әлеге сүзләрдән соң да көлешеп алдылар алуын, ләкин ул ничектер ясалмарак килеп чыкты шикелле. Гәззәбану үзе дә сизмәстән көндәшенә карап куйды. Көтмәгәндә кинәт күзләр янә очрашты. Бары бер мизгел. Әмма бу мизгел икесе өчен дә, "Я Раббым, бир сабырлык", дип кенә уйларлык булгандыр мөгаен. Нәкъ шул вакытта: "Ула, бәхет пилмәне миңа килгән, миңа!" дип Хафиз кычкырып җибәрмәсенме? Һәммәсе дә көтелмәгән бу хәлгә шау-гөр килеп, Хафизга текәлделәр. Табында туган киеренкелек тә узып китте. "Кая, безгә дә күрсәт, күрсәтмичә йотып җибәрә күрмә", диештеләр. Хафиз уч төбендәге ярым сытылган пилмәнен табындагыларга "менә ул, менә" дип күрсәткәндә, кинәт Тәскирәнең үзенә карап, үпкәләгән сымак турсаебрак утырганын күреп алды да: "Сиңа да билимме соң?" дип сорарга мәҗбүр булды. Моны көтмәгән кыз куанычыннан елмаеп җибәрде. "Биләшең килсә бил", диде. Балаларның мәш килеп бәхет пилмәнен бүлеп маташулары һәм аны бер-берсенә карап ашап куюлары бу күркәм мәҗлескә янә ям өстенә ям булды. Зөлкамал урыныннан кузгалып, Нургали янына килеп утырды. "Улым, менә хәзер гармуныңны алып уйнап җибәрсәң дә була. Син киткәннән бирле безнең йортта җырлаучы булмады. Ни җырларга яраткан атаң да бөтенләй тынып калды." "Әни, булай булгач, әйдә кызлар, әни яраткан җырны җырлыйк әле", дип гармунын алды да, башын кыңгыр салып уйнап һәм җырлап та җибәрде. "Су буена төшкәнем юк, үсә диләр тал тирәк. Яна дисәң, ялкыны юк, ялкынсыз яна йөрәк. Нигә пешми икән лә җир җиләк, нигә яна икән лә бу йөрәк." Нургалинең үзе уйнап җырлаганын шул кадәр сагынганнар күрәсең, аңа кушылырга берсе дә җөрьәт итмәде. Бердән-бер улының шушы үтә дә моңлы тавышын бер ишетергә зар интизар булган ана, өнемме бу, әллә төшем генәме дигәндәй, әле улына, әле Гәззәбануга, әле Маһирәгә карый-карый улын йотлыгып тыңлады. Ниләр генә уйламады ул бу минутларда. Маһирәнең үзенең кайда икәнен дә онытып, Нургалине тыны белән суырып алырдай булып утыруын ошатмады. Әллә көндәшеп тә куйды инде. "Син шулай суырып алмаган булсаң, улыбыз әллә кайчан безнең янда яшәгән булыр иде", дип өзгәләнде. "Җитмәсә, нәрсәгә дип монда тагылып кайткан диген? Нургалиен дә әйтерем, ир кеше булып, үз сүзеңне дә әйтә алмай инде. Алма күк хатынының тилмерепләр көтеп торганын белә бит юкса. Ярар, яшьләрнең башы күзе тонган, уйлап та җиткермәгәннәр ди. Ата-анасы ни караган? Локманын да әйтерем, шуның кадәр байлыгы белән кызына өйләнмәгән кеше тапмаган. Безнең малай шикелле бөтен яктан кыеп куйган ышанычлы кияү булырлык кешене ычкындырамы соң?
өйләнгән булмагае шурт булсын, кызына әйбәт кияү, үзенә тугры ярдәмче булсын дигәндер. Байлар төптән уйламыйча берни дә эшләмиләр. Акыллары алтын аларның. Шул чак Нурисламның: "Зариф абый, син дә үзеңнең теге борынгы җырыңны сузып җибәр әле" диюенә Зөлкамал да авыр уйларыннан арынып: "Әйе шул, улым, син уйна, элеккечә әйтеп атаң да бер җырласын әле ичмасам" дип куйды. Улы шуны гына көткәндәй шатланып: "Маһирә, кил әле безнең янга. Скрипкаң белән син дә кушылсаң, әти ничек кенә җырлар әле. Теге җыр дип синең белән бергә җырлый торган уелны әйтәләр бит алар", диде дә читтәрәк торган зур чемоданнан тартма алды. Менә скрипка дигәннәре кайда яткан икән. Я Раббым! Скрипкадан агылган үзәк өзгеч илаһи моңнан табындагылар бары да үнсез калды. Ни түзем Зариф та яшь тулы мөлдерәмә күзләрен Маһирәнең нәфис кулларыннан аерып ала алмыйча, үзе дә сизмәстән ишетелер-ишетелмәс кенә "Эй, бала, бала" дип куйды. Ниләр генә уйлап әйтте икән ул бу сүзләрне. Маһирә әллә ишетепме, уйнавыннан туктап, тагын ни әйтер икән дигәндәй Зарифка текәлде. Зариф исә: "Уйна, кызым, уйна, туктама", диде дә әле моңарчы берсе дә ишетмәгән сүзләргә салынган җырын сузды. Ай-һай диеп бер җырласам, селкенәдер кыя ташлары. Упкыннарга керми, ни күрәсен белми җилкенәдер егет башлары. Скрипканың сихри тылсымы белән үрелеп барган бу моңлы җырны һәркем үзенчә кабул итте. Нургали әтисен кочаклап угалды. "Рәхмәт, әти. Белсәгез иде, күпме көттем мин бу көнне. Әти, бу җырыбызның бергәләп җырлый торган үз сүзләре дә бар бит әле. Әйдә, нәкъ элеккәгечә анысын да җырлыйк әле. Арысланла киек, ай алдырмас, каршысында биек тау булса. Егеттәй генә егет һич кайгырмас, газиз башы аның сау булса. Газиз башы аның сау булсын" дип җырны үзенчә тәмамлады Зариф. Ташлыярдан зурлап чакырылган кунаклар сәгать 8-ләргә килеп җиттеләр. Үзләре белән оныклары Фәргать белән Мансураны да алганнар. Алар артыннан Хафиз да күрше-тирә йортлардан җыйган бәйрәм күчтәнәчләрен күтәреп кайтып керде. Ишек алдында песи малае белән уйнап утырган Фәргатьне күргәч, куанышы икеләтә артты. Хәтта көлеп үк җибәрде. Үзенең саран түгеллеген күрсәтергә тырышыптыр инде, горур гына кыяфәт белән бер кәнфитен алып Фәргатькә сузды. "Мансура да килде, әби белән бабай да монда" дип тезеп китмәсенме кунак малаең? Хафиз әле капчыгына, әле Фәргатькә карап: "Мә, аңа да бил алайса", дип капчыгыннан саргылт төскә буялган бер күкәй алып бирде. Алуын алды Фәргать, әмма рәхмәтен әйтмәде. Ул гынамы әле? Кырт борылды да өйгә үк кереп китте. Ошамады бу Хафизга. Янында әбисе булса, "Улым, рәхмәт кайда" дип әйтелие. "Юк, әбисе дә, бабасы да күлмәде шул" дип уйлап кына өлгерде малай. Минем улым кайткан икән. Без әниең бик тәмләп пешергән бас коймагы белән чәй эчәргә җыенып йөри идек. Ерак әби-бабаең сиңа иптәш булсын дип кечкенәләрен дә алып килгәннәр" дип әтисе сүз катты. "Беләм", дип боек кына җавап бирде Хафиз. "Нәрсә, улым, юлларың уңмадымы әллә? Кәефсез күренәсең. Әле без сине болай тиз кайтырсың дип уйламаган идек. Тәскирә белән бергә йөрдегезме? Чыгуын бергә чыгып киткәч, кайтуын да бергә кайтырсыз дип көткән идек." Әни капчыкны бигләк кечкенә итеп теккән. Тиз тулды ул. Тәскиләнең капчыгы зул. Фәми абыйларга килеп калды. Ул абый аның апайы да бәйләм булмаган көнне дә күчтәнәч биләләл. "Улым, синең дә бик күп булган бит. Кая капчыгыңны карыйк әле", дип капчыкны күтәреп карады әтисе. Бик күп булган бит бу. Кемнәрне генә сыйлап бетерерсең икән инде? Балыгызны да, Матур апайны дамы? Әни аны Матул апай дип әйтмәди, исеме белән әйтте. Аның исеме миңа ошамый. Кунак апай дип әйтә башладым. Ул үпкәләмәдеме соң? Белмим. Нигә Матул апай димисең? Алай әйтүеңне ялатканым ди. Син нәрсә дидең? Нәрсә дим. Әни кушмый әйттем. Бәгыр кисәгемдер шул. Шатлыгым да, бәхетем дә син бит, балакаем, дип улын кочагына кысып, маңгаеннан күзләреннән үбә-үбә күңеле булганчы сөйде Нургали. Раббым исән-имин булып, үзем үстерә алсамые, синең дә бәхетле булуыңны күрсәмие.
Үзе башлаган бу матур әңгәмәне һеч кенә дә өзәсе килмәде Нургалинең. Бу кичерешләрен гомеренең соңгы минутларына кадәр оныта алмаячак ул. Хафизга сорау артыннан сорау бирүен дәвам итте. Күршеләргә килеп кергәч, үзеңне ничегрәк тоттың? Ничек сүз башладың? Үзегез ничек өйләтсәгез шулай инде. Килгәч тә, "Сәлам галейкум, җыен бәйләмегез котлы булсын" дидем дә капчыгымны суздым. Нургали янә сак кына елмаеп, "Шуннан, улым" дип сорашуын белде. Шуннан утылган ташуган. Икәүләшеп рәхәтләнеп көлештеләр. Кайсылары кочаклап алды, капчыгыма күчтәнәчләр салды, исән-сау бул, авылма, дәүз диделәр. Я, улым, чыгып киткәндә үзең ни дидең? Эй, әти, анысын да үзегез өйләттегез бит инде. Рәхмәт яусын, сау булыгыз, бай булыгыз дидем. Рәхмәт, улым. Өйрәткәннәребезнең берсен дә онытмагансың. Исән генә була күр. Әти, син менә тәскиләне тыңлап кала әле, яме? Эй, сакау да инде. Яннарына Маһирә килеп җиткәнен сизми дә калдылар. Кайларда гына йөрде икән безнең кунак апабыз иртә таңнан? Инеш буенда менә шушы матур малайны эзләп йөрдем, дип икесен дә кочаклап алды Маһирә. Әти, дөрес әйтми ул. Тәскилә белән без уламга киттек, ә ул Саҗидә апай янына димәсенме Хафиз? Улым, кунак апаңа күчтәнәшеңне бирмисеңме ни? Аңа гына түгел бит ул. Өйгә килгәч, бөтенегезгә дә биләсе. Ой, рәхмәт, улым. Әйдәгез, ерак бабайлар да өйдә. Бас коймага ашарга безне генә көтәләр, дип Нургали икесен дә җитәкләп ашыктыра ук башлады. Ул бас коймагы дигәнегезне дә элеп кабалга киләкме? Өйрәтерсең әле, Хафиз, яме? Диде кунак апасы малайга ягымлы елмаеп. Хей, син бигләк инде, диеп чыркылдап көлеп җибәрде Хафиз. Күңеле тыныч түгел Маһирәнең. Ничек тыныч булсын инде? Көндәшенең әти-әнисе белән беренче очрашачак минутларын төрлечә күз алдына китереп, төне буе ниләр генә уйламады ул. Ул гынамы? Ничә ел сөю-сөелү ташып торган парлы төннәреннән соң беренче мәртәбә ялгыз калган төн. Җитмәсә, Нургали белән Гәззәбануның җитәкләшеп, куана-шатлана мунчага йөгергәннәре күз алдына килә дә баса. Һәм шуңа гаҗәпләнә. Авылга җыенганда бала-чага күк берни уйламый чык та кит инде. Бары тик Нургалием белән сәяхәт кылам. Ниһаять бабаем сагынып сөйли торган җыенны күрәм. Җыенга бүләкләр алып кайтабыз. Ул авылның урманнарын, данлыклы яссаланын, кирамәтен, тирән елгасында тезелеп аккан чишмәләрен, ул чишмәләрнең шилтерәп аккан саф суларын татып карыйм. Язларын ташу вакытында күперләрен агызып китә торган мул сулы елгасын күрәм. Кайда гына булсам да гел Нургалием белән бергә булам имеш. Шуның кадәр шикләнгән уй-хыяллар гаҗәп түгелмени? Тагы да гаҗәбрәге, дөнья күргән, гомер иткән әти-әниседән ник бер сүз әйтсен, ник бер искәртсеннәр? Маһирә баскыч төбендә туктап, бисмилласын укыды. Аның көндәшенең әти-әнисеннән уңайсызланганы, күңеленә авыр җәрәхәтләр ясарлык сүзләр әйтмәсләрме дип шикләнүләре нык сизелә иде. Әйдә җаным, каушам әле. Ибраһим бабай да, Сәгыйдә әби дә бик әйбәт, аңлы кешеләр. Миңа хөрмәтләре зурдан. Шөкер, сиңа да шулай булыр. Бер дә шикләнмә, яме? Тыныч бул. Рәхмәт бер генәм. Шикләнүләремне әйтерсең лә җилгә очырдың. Ишектән керә-керешкә Ибраһим ачык чырай белән Маһирәгә кулларын сузды. Исәнме, кызым, дип ике куллап чал башын иеп зурлап күреште. Хәерле сәгатьтә, балалар. Зариф худалар үзеңне яшь киленнәре итеп, төкле аягың белән дип кабул иткәннәрдер. Зөлкамал кодагыйбыз бигрәк тә. Нургали кияү аның бердән-бер улы бит. Сәгыйдә белән безгә кем буласыңдыр, анысын бер Аллам үзе беләдер. Ни генә булмасын, язмыштан узмыш юк дигәндәй, бергә тату, хөрмәт күрсәтеп яшәргә язсын. Кызыбызны да, оныгыбызны да ятим итмәссез дип ышанабыз Сәгыйдә апагыз белән, Аллам үзе сакласын, диде дә, күңеле тулды ахры. Мөлдерәмә күзләрен, күз төпләрен кул аркасы белән сөрткәләп куйды. Маһирә дә, Аллаһының рәхмәтләре яусын, Ибраһим абый. Мине эшкерсез, туганнарча кабул итүегезне гомерем буе да онытмам, диде. Бу минутларда өстәл янында утырган Сәгыйдәнең үз хәле хәл иде. Сәгыйдәнеке генәме соң? Бите буйлап аккан яшьләрен сөртеп бетерергә өлгерә алмыйча изаланды ул. Маһирә бераз гына сабыр итеп, аның каршына үзе килде. Һәр сүзенә тирән мәгънә салып, түземсезлек вә итәгать белән күреште. Әти-әнисенең сәламнәрен җиткерде
һәм алдан әзерләп куйган бүләкләрен тапшырды. Сәгыйдәгә бик матур зур кәшемир шәл белән ак батист яулык, Ибраһимга затлы камзул вә ука белән чигүле шәп түбәтәй, балаларга мул гына тәм-тым күчтәнәчләр. Кунакларга Ташкент бүләкләре ошады булса кирәк. Күрешкәндә салкынлыгын сиздерү өчен ахыры бармак очларын гына сузган Сәгыйдә дә кинәт ачылып китте. Тыныч кына рәхмәтен дә әйтте. Хәтта киләсе атнада үз авылларында буласы җыенга кунакка да чакырды. Хафиз да үзенең күчтәнәчләрен, кемгә конфет, кемгә төрле төсләргә буялган күкәйләрен таратып чыкты. Барысы да аны хуплап, рәхмәтләрен әйттеләр. Җыен. Авылның элек-электән сабан туйлары, җыеннары уза торган урынга килеп җитүгә, мондагы гаҗәеп гүзәллекне күреп өнсез калды Маһирә. Авыл ягыннан зифа буйлы яшь каеннар белән каймаланган, тирә-юне яшеллеккә күмелгән гаҗәеп зур болын. Болынның өске ягында, тау битендә, борынгыдан ук килгән зур зират. Анда нинди генә агачлар юк. Ул биек-биек чыршылар, наратлар, искитмәле каеннар. Читтән ерактанрак караганда калын урманны хәтерләтә бу зират. Аз гына җил булганда да андагы карт агачларның шаулавы кешеләргә нидер сөйли, я нәрсәдәндер кисәтәдер кебек. Болынның аскы ягында шактый мул сулы инеш. Инеш тирәли урыны белән ябалдашлары тоташып диярлек үскән тал тирәк. Инешнең тегермән бөясенә кушылган җирдән бераз өстәрәк авылның 2 катлы су тегермәне. Аннан бераз читтәрәк тегермәнченең каралты курасы белән рәттән җиренә җиткереп салынган үз йорты. Бу зур хуҗалыкны авыл белән болыннан аерып торган күп еллык юан карт өянкеләр, зирек агачлары, яшь таллар нинди генә вакыйгаларның шаһитлары булмагандыр. Кинәт шунда башка агачлардан читтә япа-ялгыз үскән карт өянкегә күзе төште Маһирәнең. Нигәдер серле булып күренде ул аңа. Монда башка вакытта килергә кирәк әле дип уйлап куйды. Яшь киленнең авылны яратуы, үзе өчен гел гадәти күренгән һәр нәрсәдән матурлык табып, сокланып, мөкиббән китеп барулары Зарифны аерата куандырды. Карчыгының да канәгать кенә елмаеп утыруын күреп, атын да кумаска булды. Дилбегәне бушатып җибәрүгә, хуҗаның ни теләгәнен аңлады малкай. Аякларын биеткәләп, кыска-кыска адымнар белән атлый башламасынмы? Баш югары, каңгырау вә шилдерләрнең шыңлаган тавышларына үзе дә куангандай, горур башын еш кына чайкаштыргалап та ала. Атларда әдәм акыллары бардыр диеп тикмәгә генә әйтмиләрдер шул. Күрә бит ул, тоя бит ул мәйданга агылган халыкның үзенә карый-карый сокланып узганын. Маһирә килен, карале бу малкайны, ниләр генә кылана? Син кунагыбыз өчен, син күрсен дип артистланадыр әле мөгаен, дип аты белән мактанмакчы булды Зариф. Әмма килененең бөтен гаме үзләреннән алда барган аттагы Нургалидә икәнен күреп, гәрчә күңеле сүрелеп китсә дә, аны-моны сиздермәде. Алдагылар исә һаман ераклаша барып, тәмам күздән югалдылар. Әткәй, чаптарны кызулатыйк әле. Нурисламнар да күренми, әллә алар да узып киттеләр инде? Ниһаять, атларны тиешле урында калдырып, Зарифныкылар бер тирәгә җыйналдылар. Кода-кодагыйлар бергәрәк, өлкәннәрчә. Алар янында яшьләр үзләре бер төркем булып мәйданны күзәтәләр. Мәйданның нәкъ уртасында берсеннән-берсе матур бүләк сөлгеләр эленгән озын кылга тора. Башка төр бүләкләр зур гына арбада, халыкка күренерлек итеп тәртип белән урнаштырылган. Бераз гына читтәрәк, озын гына кылга очына бик тә горур кыяфәтле әтәч салынган кәрзин асып куйганнар. Аның ара-тирә дәү канатларын җилпеп, кычкыргалап куюы үзе бер кызык. Мәйданнан читтәрәк тезелеп киткән олауларда балалар өчен конфет прәннектер дисеңме, яшь кыз-кыркыннар өчен бизәнү әйберләре дисеңме, ни генә юк. Мәйдан тирәли төркем-төркем яшьләр гармун уйнап җырлап узалар. Мәйдан гыш килә. Халыкның олысы кешесе Зариф кунакларын, аеруча Ташкенттан яшь килен булып кайткан Маһирәне энә күзеннән үткәргәндәй күзәтәләр. Авылдашларының Нургалине нык сагынганлыклары, бер үк вакытта аны аңлап ук бетерә алмаганлыклары да аларның хәтта күз карашларыннан ук сизелеп тора. Яннарына киләләр, күрешәләр, сорашалар. Нургалинең тиздән инде бөтенләйгә кайту тиешлегендә яшермиләр, аерым басым ясап әйтәләр.
Гәззәбануыңны да, Хафизыңны да башка болай саргайтма инде дигәннәрен дә Маһирәгә күп ишетергә туры килде ул көнне. Уңайсызрак хәлдә калган вакытлары да аз булмады аның. Әнә бит якында гына бер төркем яшьләрнең Зарифныкыларга төбәп җырлап килүләре. Аклы ситсы күлмәгеңне кидеңни, кимәдеңни, ятлар белән уртак ярны сөйдеңни, сөймәдеңни. Эй, җил исә, тал яфрагын җил кисә, сикереп суларга төшәрсең, ярың ятларны сөйсә. Сандугач та моңлы сайрый безнең инеш буенда. Мин кайгырмый, кем кайгырсын, ярым ятлар куйнында. Өлкәннәр җырчыларга артык игътибар бирмәде кебек. Дөресрәге ишетмәмешкә салыштылар булса кирәк. Шигырыннан чыгарга җитешкән Нургали: "Кемнәр булар? Берсен дә танымыйм. Бәлки син таныйсыңдыр. Гармуннарын алып изәм бит мин хәзер буларның", дип ачуын тыя алмыйча Нурисламга дәште. "Мин дә танымыйм. Безнең авылныкылар түгел. Шул Фатих күчекләридер. Вакланма да, пычранма да, белә аны." Түзмәде Гәззәбану. Әле иренә, әле көндәшенә күз төшереп алды да: "Җырласыннар", диде эченнән генә. "Монысын гына йотарсыз. Миңа тагы да ачыракларын йотарга туры килә бит әле. Җәй җиттеме, улым белән йоклаган келәт яныннан һәр төнне диярлек җырлап үтәләр. Миңа нәрсә эшләргә каласың? Бары тик күз яшьләремә тыгылып, төннәрне ялгыз вә йокысыз уздырудан башка." Гәззәбануга ничек тә дулкынланмыйча, тыныч кына читләр ишетмәсен өчен сөйләвен дәвам итү җиңел булмады. Шул ук вакытта көндәшенә дә бик ишеттерәсе килә иде аның. Әмма соңгы җөмләсендә үзен шул кадәр мескен хәлдә калганын тоеп, күңеле тулышты. Елап җибәрүенең котылгысыз булуын аңлап, кисәк Нургалидән кулын тартып алды да инеш буена йөгерде. Нургалинең аны куып җитеп юатасы килде, әмма Маһирәсе кулын ычкындырмыйча аннан калмады. "Маһирәҗан кисәгем, син зинһар калып тор әле. Без хәзер килербез", дип караса да: "Юк, нәрсә булды? Нигә миңа монда калырга кирәк?" дип күзләрен мөлдерәтеп, иренә йылышты Маһирә. Нургали ирексездән: "Аңлады, барын да ишеткән димәк. Халык алдында үзен генә ялгыз калдыруларын теләмәгәне әллә каян күренеп тора бит югыйсә. Нишләмәк кирәк? Юк, хәзер иң дөресе хатыны янына Маһирәне алып төшмәү", дип нәтиҗә ясады һәм уйга калды. Урыслар хатын кызны аңлау өчен бер пот тоз ашарга кирәк диләр. Нинди бер пот? Капчыгы белән ашасаң да аңлап бетерә алмассыңдыр. Ирләр бөтенләй башка. Тиз ышанучан, үтә гади, җайлы кешеләр. Маһирәне монда алып кайтып ялгыштым бугай. Аның: "Мин дә кайтам, бәгърем, синнән каламмысың? Бергә, только бергә кайтабыз", дип муеныма сарылулары. Менә хәзер исә әүвәл Гәззәбануны көйләргә кирәк. Монысының да хәтерен калдырырга ярамый. Ике хатын арасы, ике ут арасы дип минем ишеләргә әйтәләрдер мөгаен. Гәззәбану тиз генә бер тал тирәкнең куе ябалдашлары астында чүгәләде дә, эчке халәтенә буйсынып, ачы күз яшьләренә ирек куйды. Күңеле бушаганчы елады да елады ул. Артымнан төшми калмас, шунда әйтәсемне әйтеп бетерермен дип ирен көтте. Юк-юкта ябалдашлар арасыннан төшкән юлына күз салгалады. Шулай бер мәлне үзеннән ерак кына түгел икесенең бергә басып торганнарын күреп: "Я Ходам, агылый белән тагылый күк, әллә мине көтәләрме булар? Минем шушы хәлемдә нигә ул үзе генә түгел, ә мин ялгыз", дип өзгәләнде. Иштән генә юк инде дип, тиз генә инештә битен күзен юды, сөртенде. Бераз тын алды да, ябалдашының бер кырыен күтәреп, йөзенә берни булмагандай төс салып чыгарга җыенды. Ләкин ул урында алар юк иде инде. Шул чак каршысына томырылып чабып төшкән Хафизны күрде. "Нишләп мин ялгыз булыйм ди? Әнисен эзләп төшкән улым бар бит минем, рәхмәт балакаем", дип Хафизын кочаклап алды. "Әни, син кайда йөрдең? Әбиләл җибәлде мине, алар сине көтә-көтә алып беттеләр." "Әтиең кай тирәдә?" "Әнә иштегендәләк, кунак апай белән." "Әйдә балам, шунда алып бар мине. Тормасыннар әле кукраеп, әллә кем булып." Нәрсә дисең? Анда җыенны башлыйлар бит тизлек." Фатихның җәмәгать җыенны башлап җибәрергә бик вакыт дип сүз башлавына төрле яктан бер тавыштан диярлек: "Мулла абзый килеп җитсен, аны көтәргә кирәк. Хәзрәтнең фатихасыннан башка ярамый. Юк, юк, көтәбез", дигән сүзләр яңгырады.
Җәмәгать шауламагыз, Фарук абзый авырып тора икән, бара алмыйм дигән, көтеп тормаска кушкан дип халыкны тынычландырмакчы булган Фатихны бер төркем картлар чорнап угалдылар. Янә шау-шу китте. Картларны Зариф тынычландыра башлады. Дөрес түгел, кичә генә җомга намазында барыбызны да таң калдырган мулла абзый ничек инде җыен көнендә генә авырып китсен ди. Кем ышансын бу сүзгә? Хәзер үзем барам да алып та киләм. Хәзрәтнең фатихасыннан башка җыен кадәр җыенны ничек уздырмак кирәк? Иң абруйлы кешеләрнең берсе буларак Зарифка авыл халкының хөрмәте элек-электән зур иде. Бүгендә аны хуплаучыларның бик күп булуы берәүне дә гаҗәпләндермәде. Үзен авылның төп хуҗасы итеп санаган Фатих та чигенергә мәҗбүр булды. Зарифларны Хаҗәрбикә абыстай үзе генә каршылады. Сәламләшкәннән соң Зариф «Хәзрәт урын өстендә үк мәллә» дип борчылганын сиздерде. Юк, Аллага шөкер, таза сау, түр бүлмәдә, иртәдән бирле Коръән укый хәзрәт. Йомышыгыз булса, рәхим итегез. Ашыгасыз шикелле, үзен генә чакырым булмаса дип абыстай кирип китте. Хәзрәт ишектән күренүгә, борчып йөрүләренә гафу үтенеп, җыен халкының гызырын тапшырды Зариф. Үз чиратында Фарук мулла да авыл халкының үзенә карата игътибарлы вә ихтирамлы булуына, һәр очракта динебезгә тугрылык саклауына рәхмәтле калуын әйтте. Әле дә сез бар диндәшләрем. Димәк, мин үзем уйлаганча ук ялгыз түгелмен икән. Мең шөкер. Көтеп алган олуг җыеныбызга чакыруыгыз өчен Аллаһының рәхмәтләре яусын. Сез көткән хәер фатихамны мәчетебездә нәкъ башка еллардагыча укып җыеныбызга багышладым. Раббым үзе кабул итсен. Бу очрашу барысында да авыр тәэсир калдырды. Үзара сөйләшкәндә Зариф Фарук мулланы җыенда катнашудан мәхрүм итү, ай-һай, бер җүнсез Фатих эше генә микән? Әнә бит бер көнне җыелышта нәрсә дип сөйләгән. Дин ул халык өчен агу, Ленин мәрхүм үзе исән чакта ук чиркәүләрне җимерергә кирәк дип сөйләгән ди. Шунда үзе закон чыгарырга ярата торган Кәлимулла абзыебыз чиркәүләре чукынып китсен, аларның эше шул. Әмма безнең дин турында Ленин алай әйтмәс дигән бичара. Бүгенге хәлебез шуның гел киресе бит. Аллага тапшырдык, тагын ниләр күрсәтер дип үз фикерен әйтеп куйды. Зарифтан үзе теләгән хәбәрне алгач, Фатих тыныч күңел белән җыенны ачып җибәрде. Фарук мулланың сырхаулыгына бик ышанып ук бетмәсәләр дә, халык та тынычланды. Мәйданның үзәгеннән аз гына читтәрәк көрәшчеләр үз урыннарын алдылар. Көрәшкә мөкиббән ирләр шул тирәгә якынайып ни генә сөйләмиләр. Сабирҗан быел да батыр калачак. Ташкент бүләге гармунны алмый каламысың ул? Кичә үк инде бүләк җыючы Хәнифтән сорап, уйнап та караган икән. Түлке минеке булыр бу гармун дип тә әйткән ди. Булыр, бер ай буе бер сарыга ашый бит ул, дип әйтә ди әнисе. Туктагыз әле, алдан кычкырган күкенең башын ярмагыз тагы. Әнә, күрәсезме Сабирҗан белән рәттән басып торган күрше авыл егетен? Әхтәм исемле ул. Быел Сабирҗанны сыртыма салмасам, исемем Әхтәм булмасын дип әйтә ди. Лучше үзебезнең Сабирҗан җиңсен. Ну, өздереп тә уйный инде ичмасам. Сезнең Әхтәмегез гармун уйнау түгел, җырлый да белми бит ул. Бу сүзләрне ишетү һәм көрәшчеләрне энә күзеннән үткәргәндәй күзәтеп тору Маһирә өчен рәхәт тә, кызык та иде. Әмма нәтиҗә авыл халкы көткәнчә булмады шул. Сабирҗанны тәки сыртына салды бит Әхтәм. Бүләкләрне тапшырганда үзенә бер кызык булды тагы. Һәр хәлдә гармунны Сабирҗанга дип, куен сәгатенә тагын бүләкләр өстәп, Әхтәмне ризалаштырырга маташтылар. Син гармунның моңын табу түгел, бакасы белән телендә бутыйсыңдыр әле дип шаяртып та карадылар. Ну, хурланып та карады Әхтәм бу сүзләргә. Уйнамый торсын әле диде. Шулай да бераздан җитди генә: "Әгәр бер атнадан авылыгызга килеп уйнап күрсәтмәсәм, сез дигәнчә булыр", диде. Күршеләр белән әчелешле яшәү яхшыга илтмәс дип уйлады ахыры. Көрәштән кала иң зур тамаша ат чабышы. Чабышка килгән атларны Сырна урманының басу белән тоташкан урыныннан киң юл буйлап кардон өйләренә якын ачыклыкка алып киләләр. Шунда атларны бер рәткә тезәләр. Барлык җайдаклар читтәрәк. Атка атланган өлкән кешенең ак яулык тоткан кулына карап торалар.
Ак яулык селкенүгә, атлар томырылып чаба башлый. Соңгы тукталыш тегермәнгә җитәрәк сөлге бәйләнгән багана яны. Анда янә бер өлкән ир чабышкыларны кабул итә. 7-8 чакрымны үткәннән соң тау өстеннән үтеп, тегермән борылышында аска төшәргә тиешләр. Ул юл мәйданга бик ачык күренеп тора. Кемдер тау өстендә күтәрелгән тузанны күреп, «Атлар килә!» дип сөрән сала. Халык шаулаша, кайсы атның беренче киләсен чамаларга тырыша. Газимҗан абыйның ак бәкәле беренчелекне бирмәс. Икенчелекне Садрый абзый юртага алыр, ә өченче урында узган елдагыча Исмәгыйльнең айгыры килер дия юрарга керештеләр. Яшьрәкләр атларны каршыларга тегермән янына йөгерде. Газимҗанның улы Мәхмүд йөргән кызы Мәфрүзә белән күптән инде шунда. Мәйдан халкы гыж килә. Маһирәнең бүләген яшел атлас күлмәклекне ак бәкәл ала да ала инде. Безнең авылда андый чабышкының булганын белмиләр дә. Нишләптер Газимҗан абый үзе күренми ди берсе. Икенчесе Казанга киткән ди. Мәхмүтен ачлыктан әти-әнисен югалтып дем ятим калган Мәфрүзәгә өйләндерәсе килә икән. Хатын кызсыз йорт, ятим йорт инде ул. Шәмсинурамны ачлык кына харап итте шул. Үз кабымлыгында миңа биргәндер җанашым. Мәхмүд белән Мансурымны мулла абзыйларда балалар өчен ачылган Әмрикә ашханәсе саклап калды дип сөйләгән ие диде. Чыннан да, менә шул ярдәм һәм мулла абзый белән абыстайның бәялә бетергесез хезмәтләре аркасында бездә балалар үлеме азрак булды. Күбрәк өлкәннәр кырылды шул, дип раслады күбесе. Нәкъ шул вакытта тынычланырга өлгергән атларны мәйданга алып керә башладылар. Халык ду китереп кул чаба. Яшьрәкләр кайсы ура кычкыра, кайсы сызгырып җибәрә. Нәтиҗә чыннан да халык юраганча. Беренче булып горур кыяфәттә ак бәкәл бара. Аның башын як-якка чайкап алулары да, күрәсезме мине? Быел да ышанычыгызны акладым дигәндәй тоела. Йөгәненнән тотып барган Мәхмүд тә, ат өстендәге инесе Мансур да горур вә бик бәхетле иделәр. Алар өчесе дә бер җан булып, бер сулышта дигәндәй бөтен мәйданны әйләнеп чыктылар. Ак бәкәлнең муенына кызыл башлы зур киндер сөлге салдылар. Мансурга Зариф абыйың бүләге дип затлы каеш йөгән тапшырдылар. Сөенеченнән авызы колагына җиткән малай «Зариф абый, сиңа рәхмәтләр яусын!» дип кычкырып, бөтен мәйданны яңгыратты. Хәниф ялык-йолык килгән яшел атлас күлмәклекне кулына алуга ярдәмчеләренә күз кысты. Алары шунда ук «Бүләкне алырга Мәфрүзә үзе чыксын, үзе алсын!» дип мәйданны яңгыраттылар. Оялуыннан бит алмалары кызарып чыккан Мәфрүзә нишләргә дә белмәде. Аптырап калды. Инде халык арасыннан да «Бар җаны, бар оялма, бүләгеңне ал» дигән тавышлар ишәя башлагач, башын аска иеп, оялып кына Мәхмүд янына килеп басты. Бүләкне кулына алуга әллә нишләп китте Мәфрүзә. Кинәт күзләрен яшелпәсе каплап, гел томан эчендә калгандай булды. Өстәвенә тамагына төер утырды. Ник бер сүз әйтә алсын? Бер кулы белән күзләрен каплап башын аска иде. Мәйдан халкы аның күңеле тулудан туган ичке халәтен аңлап, дәррәү кул чаба башлады. Шул чак Гәззәбану тиз генә үзенекеләрдән аерылып, Мәфрүзә янына ашыкты. Каршысына бөтен мәйданны балкытып, чулпыларын чыңлатып килүченең Гәззәбану апасы икәнен таныгач, кызга жан керде. Хәтта яшь аралаш көлеп тә җибәрде. Шулай булмыйни. Соңгы елларда якын туганыдай күреп, көн сайын диярлек хәлен белеп, ярдәм итеп торучы да шул Гәззәбану апасы булды бит. Әти-әниләрен җирләгәндә дә Зариф абыйлары бөтен өй эшләре белән булыштылар. Инде үзе өчен иң җаваплы бу минутларда да Гәззәбану апасының янәшәдә генә булуы әйтерсеңлә кызга канатлар куйды. Гәззәбану бу юлы да башындагы өр-яңа ак ефәк шәлен алып, Мәфрүзәнең иңнәренә салды. Һәм менә бу шәлем сиңа Нургали абыең белән безнең бүләгебез булсын. Бәхетле бул балакаем. Һәм тавышын бераз акрынайта төшеп, башкаларга ишетелмәсен өчен сөйгәнеңне бер кайчанда, бер кемгә дә бирмә. Һәм һәр вакыт, һәр кайда гел бергә булыгыз диде. Әмма якындарак кына Гәззәбанудан күзләрен ала алмыйча, үзенең кайда икәнен дә онытып басып торган Фатих барын да ишетте.
Ишеткәннәрен халыкка, аеруча Зарифныкыларга ничек тә сиздерәсе килеп, «Иптәш Яруллина, сиңа авыл советы идарәсе исеменнән ятим кызыбыз Мәфрүзәгә биргән зур бүләгең өчен дә һәм аңа аеруча киләчәк мәхәббәтенә кагылышлы изге теләкләрең өчен дә рәхмәтемне белдерәм. Синең бу теләкләреңә җыеныбызда катнашкан һәр кеше һәм ерактан кайткан кунакларыбыз да кушылыр дип ышанам. Авыл советы синең еллар буенча шушы балага кылган ярдәмнәреңне бер кайчан да онытмас. Рәхмәт, Гәззәбану» дип, аның кулын да кысмакчы булды. Әмма Гәззәбану аның сузылган кулларына күз дә салмыйча, толымнарын чайкалдырып, кырт борылды. Яланбаш калган Гәззәбану тагы да гүзәлрәк булып күренде. Халык арасыннан «Һай, күзләр генә тимәсен, бер килмәгән җире юк бит, Раббым үзең сакла, гүзәллекне бирсә дә бирә икән Ходай» дигән соклану сүзләре күп ишетелде. Шул чак Мәфрүзә дә түзмәде. «Эй җаныкаем, менә шушылай гына йөре, ничекләр килешеп тора үзеңә» дип әйтми кала алмады. «Бик дөрес әйтәсең, сеңлем, зур шәлләргә, яулыкларга уралып үз матурлыгын үзе яшереп йөрмәсен. Әймә, яңа заман килә. Яңаша яши башларга кирәк» дип Мәфрүзәне хуплаган булып, Фатих та үз фикерен җиткерде. Гәззәбану: «Әйдә, үз урыннарыбызга барыйк инде. Син Маһирә апаңнарга рәхмәтеңне әйтерсең» дип Мәфрүзәне җитәкләп китеп барды. Эй, бу гөнаһсыз җаннарның мәйдан буйлап тирә-юньгә нур бөркеп атлап барулары. Юк, атлап түгел, йөзеп барулары. Әйтерсең лә алар үзләренең бәхет дигән диңгезләрен йөзеп үтәләр. Бәхет тә бер килсә килә бит ул. Әнә каршыларына улы белән Нургалинең җитәкләшеп йөгерә-йөгерә килүләрен күреп, «Бәхеткәйләрем минем» дип, Гәззәбану үзе дә кочагын җәеп каршы йөгерде. Шул вакытта аларны мәйдан халкының бердәм көчле кул чабулар белән алкышлаулары бәхет өстенә бәхет түгелмени? Кешегә бәхетле мизгелләр кичерү өчен әллә ни күп тә кирәк түгелдер. Кода-кодагыйларның шатланулары, балаларының бәхетле булуларын күрү ата-ана өчен икеләтә бәхет дими ни дисең? Үз яннарына китертәсе килеп, ике кода бер юлы диярлек кулларын изи-изи «Хафиз улым, әтиләреңне безнең янга алып кил, безнең янга» дип кычкырып ук җибәрделәр. Маһирә нишләсен инде? Нургалиен дә җибәрми кала алмады, үзе дә ияр алмады. Урынында тик басып торды. «Хафизмысың ул, бабасы кушканны үтәмәүче? Ярар, улым, әнә безне көтеп торган кунак апайны да үзебез белән алыйк инде» дип караган иде әтисе. «Юк, аны соңыннан үзем алып килелмен» диде малай. Кинәт мәйдан уртасында кемнеңдер кычкырып елаган тавышына сискәнеп киттеләр. Ул ак бәкәлен муеныннан кочаклап, «Әти, бәгърем» дип үксегән Мансур иде. Шунда ук мәйдан халкына Казанга киткән Газимҗанның вафат икәнлеге мәгълүм булды. Күпләрнең «Инна лиллаһи ва инна иләйһи раҗиғун» дип дуга кылулары ишетелде. Җыен узуга икенче көнне иртүк Нургалине авыл советына чакырттылар. Тышкы ишектән керә-керешкә Фатихның кемгәдер әнә үзе дә килеп җитте. Аның белән сөйләшкәндә катырак булу кирәктер дигәнен ишетеп өлгерде ул. «Минем белән катырак сөйләшергә тиеш кеше кем булыр икән?» дигән уй белән Нургали ябылыр-ябылмас калган ишекне ачып эчкә үтте. Фатихның соңгы сүзләрен ишетеп калганын сиздерәсе килеп: «Әйе, килеп җиттем шул, чакыргансың бит. Тик ни өчен чакырганыңны гына белмим. Бу иптәшне кем дип белик?» дип читтәрәк нидер укыган сымак утырган ят кешегә карап куйды. «Кем булса да сиңа барыбер түгелмени?» «Ярар, әйдә, миңа димәгәе, әллә кем булсын? Әйт йомышыңны, Фатих. Нигә минем кирәгем чыктысың әле сиңа, һич аңламыйм. Син читтә хатын өстенә хатын алып, гүләйт итеп йөрисең дә, әлегә шушы авыл кешесе саналасың бит. Синең кайда, ниләр эшләп йөргәнеңне тикшерергә безнең полный хакыбыз бар. Әллә хатының белән балаңны ташлаган кебек туган авылыңнан да ваз кичтеңме? Буларны авыл сәвите белергә тиешме?» «Тиеш. Рәвәлүтсия хатын-кызларга да ирләр белән тигез хокук бирде. Сәвит уласы кирәк чакта аларны яклауны да үз өстенә алды. Буларны гына аңлыйсыңдыр, шәт?» «Аңлыйм да ди. Шуннан. Сине авылда Гәззәбану белән законный аерылу өчен генә кайткан дип сөйлиләр. Дөресме шул?»
Бу заманда ике хатын белән яшәргә ярамаганны чамалыйсыңдыр инде. Син нәрсә тузга язмаганны сөйләп утырасың, Фатих? Үзең чыгаргансыңдыр әле бу сафсатаны. Минем айырырдай хатыным юк һәм булмас та, өмет тә итмә. Алар икесе дә миңа бер тигез газизләр. Да! Менә кешене байлык нишләтә. Хуҗаңның байлыгына кызыгып, аның кызын үзенә каратып, Гәззәбануны нинди утларга салганыңны сизми дә калгансың дип әйтимме? Ай, ничек җиңел сөйләшәсең. Икесе дә бер тигез газизләр дип бит әле. Әгәр шул вакытта аны Нурислам белән күрше малае коткармаса, тәки ургылып аккан язгы ташуга ташланасы булган Гәззәбануың күпме авырып, танымаслык хәлгә килеп йөрде бичара. Аны элеккеге Гәззәбануыбызга кайтару өчен күршеләрегез кулыннан килгәннең барын да эшләде. Син икесе дә газизләр имеш. Юк инде. Берсен айырмый, барыбер берни дә булдыра алмыйсың хәзер. Ни буш Сәвид законына буйсынмый хәлең юк. Моңарчы үзенә мәгълүм булмаган бу авыр җан ишеткеч хәбәрне ишетү бигрәк тә Фатих авызыннан, җитмәсә чит кеше алдында җиңел булмады Нургалигә. Әмма Фатихның хуҗаңның байлыгына кызыгып дигән сүзләреннән гәрләнү һәм аның Гәззәбануга өмет баглавын сизеп утыру ничек тә түзем булырга тырышкан Нургалине шигырыннан ук чыгара язды. Бүлмәдә ят кеше булганын да онытып җибәрде булса кирәк. Җитте Фатих концада концов. Ни өчен чакыртканыңны аңладым. Гәззәбануга юкка борыныңны сузасың. Гомерендә бер ир чырае күрмәсә дә, яңа влас кыдрәте җитеп сине әллә кем итеп күтәрсә дә карамаячак ул сиңа. Аны жәлләп хәленә кергән булып, миңа каршы әллә нинди ялганнар корып, кирәксә кирәкмәсә авыл советына чакыртып кытыртуларыңны туктат. Юкса мин сине... Нәрсә? Әле син миңа янамакчы буласыңмы? Дип, Фатих кулларын йодрыклап, гайрәт күрсәтер өчен микән урындыгын ачу белән этеп җибәрде һәм аягүрә басканын сизми дә калды. Синең белән кул пычратырга әллә мине дурак дип белдеңме? Дип Нургали үтә мыскыллы караш ташлады Фатихка. Моңарчы нәрсәдер укыган кыяфәттә утырган өченче кеше телгә килде. Иптәш Салахов, утырыгыз. Ул бит сезне специально вызывать итә. Неужели шуны аңламыйсыз? Аннары Нургалигә таба борылды. Сез Ташкент кунагы. Кайда утырганыгызны, кем белән сүз көрәштереп һәм кемгә кизәнгәнегезне чамалыйсызмы? Чамалыйм. Бик яхшы чамалыйм. Ни укырга, ни эшкә дигәндәй авылның бер хөрсәнтәе иде ул. Бәхетенә илгә яңа влас килеп, аны әнә нинди зур түрә ясады. Башта предкомбит, ягъни ярлылар комитетына председатель итеп куйдылар, чөнки алар гомер буе үтә дә ярлы яшәделәр. Кечкенә генә салам түбәле өйдә бер кәҗә дә асрый алмаган, фақат чабата ясап кына көн күргән Сәләхетдин абзыйның игелексез малае булып үсте ул. Гражданнар сугышы елларында халык өстенә салынган әллә нинди исемдәге налоглар өчен дип икмәк җыйган чакта Фатихыбыз үтә активлашып китте. Кешеләрне куркытып, йорт саен тентүләр ясап, хәтта өй тулы балаларның да соңгы умачлык оннарына кадәр алып чыгып киткән кеше ул. Менә шул тырышлыклары өчен авыл советы председателе итеп куелганда инде ул. Ул елларда халык шул кадәр таланмаса, 21нче елгы ачлыкка бу кадәр бирешмәгән булырык. Бәлки, Нурислам белән безгә дә читкә чыгып китәргә туры килмәсие. Фатих, сиңа да минем ничә кат өйләнгәнемне тикшереп, кайсын аерырга, кайсы белән торырга дип миңа әмер биреп утырасы булмасые. Ә мин пока үзбәкләр җирендә яшим. Шөкер, анда булай вакланмыйлар. Анда башка тәртип. Ирләрнең берничә хатын белән торганында берәүнең дә эше юк. Мөмкинлегең бар икән, хит 3, хит 4 хатын белән яшә. Хатын-кызны ялгыз, балаларыңны ятим генә итмә. Барын да тигез күр. Үзенә карата әйтелгән хур сүзләреннән соң Фатих бер агарды, бер күгәрде, шигә тамырлары зәңгәрләнеп бүртеп чыкты. Карале моны, исе дә китми. Шын дошман сүзен сөйләп утыра бит, сез шуңа полный ирек бирәсез, дип кунагына борылды. Тегесе тыныч кына: Ничего, тиздән үзбәкләр җирендә дә тәртип урнаштырырбыз. Бик сикерә алмассың, дип сүз башлауга, Нургали аны бүлдереп: Анда сезгә эш калмады инде. Сездән башка да тәртипнең шундыен урнаштырдылар. Исең акылың китәр.
Урыс башкисәрләренең генә килүе җитмәгән, татарларны бригада итеп җибәреп, күпме үзбәкләрне кырдылар. Үзбәк аналары күпме газиз улларын, үзбәк хатыннары гаиләне туендыручы газиз ирләрен югалтып, өй тулы бала-чага белән ятим калдылар. Шул үзбәкләрнең рәнҗеше безгә дә төшмәгәй дип борчыласы урынга, сез! Нинди үзбәкләрне, басмачыларны дигән, басмачыларны кырдылар алар, бик дөрес эшләделәр. Даналарга дан дип ачу белән кычкырып җибәрде тегесе. Тыңлап торам да, чыннан да, син контра сүзен сөйлисең бит, егет, дип нәтиҗә ясады. Син монда килеп нәрсә сөйләп утырасың? Нинди басмачылар? Электәге үз тәртипләре белән яшәргә теләгән шул ук үзбәкләр бит инде алар. Ачлык вакытында күпме татарларны үзләренә сыендырып, ярдәм иткән үзбәкләр шулар бит инде. Ул бәрелешләрдә татарларның үзләре күпме кырылганнарын беләсезме соң сез? Ташкентка килеп җиткәнче үк шул далаларда ятып калган, йырткыч хайваннарга азык булган бихисап татарларның санын беләсезме соң? Кемнәрнең газизләре бетмәгәндер анда. Үзбәкләр хәзер урыстан битәр татарларны күрә алмый башладылар. Безгә ләгънәт укыйлар. Татарга ит яхшылык, көт явызлык дип безне сүгәләр. Сез даналарга дан дисез. Мин сезгә дошман да, контра да түгел. Бары тик дөресен генә сөйләдем. Кайбер сүзләрем ошамаса, бигайбә Фатих. Башка йомышларың булмаса, мин китим инде. Нургалинең бу сүзләреннән соң рәис тә ничектер йомшаргандай булды. Әйе, чыннан да йомышыбыз бар сиңа. Авыл сәвите идарәсе һәм комсомол яшьләр исеменнән авылда клуб төзелешенә бераз акчалата ярдәм сорамакчыйк синнән. Үз кешебез белән төзи башларга карар кылдык. Шактый авыр сөйләшүнең көтмәгәндә мондый борылыш алуына Нургали эшеннән генә сөенеп тә куйды. Әмма бу халәтен сиздермәде. Юк барны тикшереп, ачу китереп утырганчы, сүзне менә шуннан башларга кирәк сиңа. Ярар, миннән эш калмас. Үз өлешемне кертермен. Әти дә аты белән булышыр дип уйлыйм, сөйләшермен. Аннары яңа мәктәп салу турында да уйламыйсызмы? Мәдрәсә бинасы кичерәк тә, искереп тә килә. Кичә җыенда балаларның күплеген күреп сөендем. Бу эштә ата-аналар да ярдәм итми калмас дип уйлыйм. Менә бу эшләрегез барып чыкса, халык сиңа рәхмәт кенә укыячак. Минем дә улым үсеп килә. Кулдан килгәннең барын да эшләрмен. Нургали бераз тынычлангандай булып, саубуллашып чыгып китсә дә, үзен борчыган шикле уйларыннан өенә кайтып җиткәнче арына алмады. Теге кеше кантон тирәсеннән булмады микән? Шул юнсез Фатих коткысына бирелеп, артыграк ычкынып киттем бугай. Нишләтәсе бу кызу хылыкны? Лукман абзый да, заманалар бозылып бара, зинһар сак булыгыз, алдыгызны артыгызны карап йөрегез дип кат-кат әйтеп узатып калган иде бит юкса. Татарның акылы төштән соң дип белми генә әйтмәгән шул безнең халык. Санаулы көннәр иллә дә тиз үтә икән. Әмма кем өчен бит? Нургали белән Гәззәбануга яшен тизлегедәй тоелса, Маһирә өчен көннәреннән бигрәк төннәренең озынлыгы иксез-шиксез кебек. Җыен узганга да көн артыннан көн үтә тора. Гәззәбануына хәзрәтнең киңәше турында тәки бер сүз әйтә алмады Нургали. Сөйләшү, килешү һич шиксез булырга тиеш һәм аның котылгысыз икәнен дә белә үзе. Тик аның ни белән тәмамланасын күз алдына китерә алмый гаҗизләнә. 3 елдан артык аерым яшәсәләр дә, мәхәббәтләренең өр-яңадан дөрләп китүе икесенә дә зур бәхет китерде. Өстәвенә, алма кебек бала белән дә бизәлгән бу илаһи мәхәббәт беренче еллардагыга караганда күпкә кайнаррак икәнен тоеп, бер-берсен назлап туя алмаганда. Я Хода, ничек итеп сүз башламак кирәк? Ниләр генә уйлап бетермәде Нургали. Я, җаен табып, рөхсәт итүен сорап та карады ди. Әгәр риза булмаса, ул чакта нишләргә? Бу никахның кирәклеген аңлатканда үземне таләпчәнрәк тотсам, алайса бөтенләйгә талак дисә, әйтә ала ул аны, малай аның кулында. Ул вакытта нишләргә? Гәззәбану белән никахлашкач, әтисенең сөйләгән вәгазы исенә төште Нургалинең. Улым, көйектә Яруллиннар нәселе ишәергә тиеш. Бабаңның миңа үпкәлисе килгән чаклары аз булмады. Синнән башка балаларыбыз нишләптер я үлек, я терек туганнары да 2-3 көнлек кенә гомер белән тудылар. Нишләтәсең? Ходайның кушканы булгандыр. Килешеп,
бик тату да һәм муллык белән дә яшәдек юкса. Бер вакыт бабаң көтеп тә өмете киселгәч, миңа булай диде. Зариф улым, сиңа Зөлкамал киленнең рөхсәте белән яшь хатын алып кайтырга кирәк. Аллага шөкер, тормышыбыз бөтен. Мин 2 килен, син 2 хатын асрамаслык кешеләрмени без? Шәригатьтә мөселманга мөмкинлеге булса, хәтта 4 хатын белән никахлы яшәүне хуплаган. Әнигез дә ризалашты кебек. Ул яшь хатын дигәнен бергәләп тә эзләп карадык, әмма кулайын гына тапмадык. Миңа ошаганына аның күңеле ятмады. Бәлки әле алдагылары гомерле булмасмы дигән өмет белән яшәп карарга булдык. Нишләтәсең? Безнең өчен өмет үсендерер, өметсезлек үкендерер дигәндәйрәк килеп чыкты булса кирәк, дип әтисе сөйләгәннәренең барын да хәтереннән уздырды Нургали. Әтисенең тормышка ашмаган гамәлләре бердән-бер улында кабатланыр дип кем уйлаган? Тик нәкъ киресенчә. Маһирәсе узган ел әллә тәрбиягә берәр бала алып карыйкмы дигән иде. Ул бала чын яруллин була алмаячак шул. Аннары нәселебезгә ни китерәсен кем белгән? Эх, ачлык, каһәр суккыры ачлык, дип ул вакыттагы үзгәләнгәннәре дә күз алдыннан үтте аның. Җитмәсә, Маһирәсе дә җае чыкса чыкмаса, һәр көн диярлек Гәззәңгә әйттеңме, ризалыгын бирәме дип җанын телгәли. Кичә ул аңа туктат әле бу сорауларыңны, вакыты җиткәч үзем әйтермен дип кисәтергә мәҗбүр булды. Кисәтүен кисәтте Нургали. Әмма бу кыска гына әйтелгән җөмлә икесен дә тирән уйга салыр дип кем уйлаган? Маһирәгә сөйгәненең шул вакытта үзен кырысрак тотуы һәм әйткән сүзенең дә буйрык биргәндәгедәй әйтелеше ошамады билгеле. Ризасызлыгы хәтта йөзенә бәреп чыкты. Яхшы, сез теләгәнчә булыр, диде дә, елап җибәрүеннән куркып, тиз генә өйдән чыгып китте. Качып бер туйганчы еларга дип өй артына йөгерде. Аулак урында үскән биек шымырт агачы төбендәге 2 генә кеше сыярлык эскәмиягә утырды да, тын гына елады Маһирә. Нургалием эзләп чыгар да, юатмый калмас әле дип тә өметләнде үзе. Өйдә ялгызы гына калган Нургалинең дә үз уе. Маһирәнең яратуы чын ярату микән? Üzülüp яратуны, моның яраткан кешең өчен үзеңне корбан итәргә әзер булу икәнен аңлыймы икән ул? Әллә аның минем белән никахлашуы әти-әнисе алдында чираттагы капризы гына булды микән? Әнә бит, әтисе безнең өчен дип шәп кенә йорт салдыра башлагач, ничә мәртәбә әйтеп карадым. Без авылда торырбыз, синең үз өең, Гәззәбануның үз өе булыр дигәч, юк дип кырт кисте бит. Питердан соң әтиләр хакына Ташкентта яшәргә риза булганыма да рәхмәт әйтсеннәр әле. Шул чакта ничек мин берни дә уйлый алмадым микән? Туктале, ә мин үзем Маһирәне чын ярату белән яраттыммы соң? Аның гаҗәеп моңлы тавышы, татарның мин белмәгән элекке җырларын йөрәкләрне сыкратырлык моң белән җырлаулары, скрипкасыннан агылган үзәк өзгеч моңнары белән миннән тәкатьсез гашыйк ясады түгелме соң? Бу инде яратудан бигрәк талантка баш ию, соклану, шиксез хөрмәт күрсәтү генә түгелме соң? Аннан Лукман абзыйның безнең мәхәббәтебезгә катнашы бармы? Никахыбызны оештыручы әлбәттә ул булды. Әмма кызының теләген генә үтәмәде микән? Ничек кенә булмасын, хатынымның әтисе дә бит әле ул. Тиеш булса да, ничек мин аңа бабай дип дәшә алыйм ди? Юк. Маһирә әтине күрүгә әткәй дип, әниемне әнкәй дип шунда ук әйтә башлады. Минекеләр ирделәр дә киттеләр. Бик тиз яулады ул аларны. Әгәр нык яратмаса, шулай булыр идемени? Аннан миңа карата да һаман бер төсле игътибарлы. Нишләргә белми тора. Мин салкынайсам, аңа ни булыр? Ярату гына түгел, вөҗдан да бар бит әле. Саф кыз булып тормышын миңа багышлаган, чын ярату булмаса, язмышы белән шулай уйный алыр идем икән. Минем аны рәнҗетергә хакым бармы соң? Юк бит. Гәззәбану да аңларга тиеш моны. Маһирә шымырт төбендә алай озак та утырмады шикелле. Ишек алдында кайнанасының: "Гәззәбану, Нургали, сез кайда? Мунча өлгерде, керергә бик вакыт", дип дәшкәне ишетелде. Әби, әни су буенда кил чайкый, әти дә шунда китте, дип җавап бирде әти әнисе өчен Хафиз. Бар җаным, йөгереп кенә төш тә, мунча сезне көтә диген. Су буена төшсәләр, дөньяларын оныта инде алар.
Әби, нәрсәләрен оныталар дидең? Анысын онытмасыннар деймме? Ярар, улым, бар, йөгер инде, әби чакыра диген. Хафизның әбисенә биргән җавапларын бик рәхәтләнеп тыңлады Маһирә. Ләкин менә мунча сүзе аның җенен үк кузгатты. Бар икән, ни бетмәгән мунчадыр инде бу, көндә мунча дип, эштән генә сукранып та куйды. Нургалиләрнең күтәренке кәеф белән шунда җитәкләшеп кереп китүләрен, аннан шундый матурайып, алсуланып янә җитәкләшеп чыгып килүләрен күреп тору Маһирә өчен иң авыры, газаплысыдыр мөгаен. Айрым чыксалар да була бит инде югыйсә. Моны Гәззәбану үч итеп эшлидер әле. Хәзер иң яхшысы урамга чыгып китү. Тегермән якларын, айруча теге ялгыз карт өянке тирәләрен урап кайту булыр. Ишек алдында Зөлкамал очрап: "Эй, киленкәем, син дә су буендайыңмы әллә? Шактыйдан күзгә чалынмадың", дип сорап куйды. "Юк, әнкәй, бакчада булдым мин. Хәзер болын тирәләрен әйләнеп кайтмакчы булам. Сорасалар әйтерсең, сорап та тормаслар әле. Мин кемгә кирәк?" "Алай димә, балакаем. Менә Аллаһы буйырса, никахыгызны яңартуга гелбергә булырсыз әле." "Абау, әнкәй җаным, син каян беләсең, кем әйтте? Әллә Гәззәбану әйттеме?" "Юк, кызым. Безнең якта сүз иясе белән йөрми диләр. Хәере белән үтсен" диген.